Күте бар, сүзе юк. Бездә хәзер контроль юк. Кем тели, шул сәхнәгә менә. Ой, мама, мама, мент на меня газует. 100% фонограмма. Иң начар кеше маңкорт бит инде. Әйтмә син, әйтмә син! Алтмыштан соң ник кирәк ул аңа? Да, рәхмәт. Абзый безнең яңа проект барлыкка китерә Камал театры бу. Ә, синең хакта түгел, бу чакырылган кунак хакында. Аллага шөкер. Чакырылган кунак хакында түгел. Ә, синең шәхсеңне ә, бүтән кешеләр ачарлар. Без инде театр сәнгате турында театр бинасы турында, театр кешеләре турында, театрга якын булган э, хәрәкәтләр турында гына сөйләшергә булдык. Менә шундый проект, җегетләр аны YouTube каналына чыгарырга телиләр. А, син чакырмыйча булмый, абзый. Чөнки синең кебек еш театрга килүче кешеләр сирәк, бик сирәк, сирәк дип тә әйтеп булмый, алар юк бугай. Ник йөрисең син шулай? Белмим, үзем дә белмим, нәрсә йөргәне. Инде мине күрәсе килгән кешеләр, алар беләләр. Или җиденче яртыда килеп басалар служебный ходка, или тамаша бетүгә килеп басалар. Бу инде минем традиция. Мин инде балалар да, хатыннар да югалтмый. Җидедән соң мин театрда. Бер ике сәгать, ике сәгать ярым, өч сәгать телефонсыз рәхәтләнеп шушы театр белән, шушында алар белән бергә уйнаганнарны күреп, шунда кереп китеп, икенче дөньяда яшәп алам мин. Ул миңа мин театр мин э, театрсыз вообще яши алмыйм. Мин бик күп дусларымны утырттым бу нигә, бу чиргә. Аллага шөкер. Шалтыратып сорап кына торалар, кайчан премьера, ничәдә башлана икән, теге ничек икән, болай икән, тегеләйме икән. Чөнки минем бер спектакльне йөзәр тапкыр караган спектакльләр бар. Гөргөр икәүләрен Шамил исән вакытында 60 ничәнче тапкыр карадың дип әйткән. Инде Шамил үлгән, шактый вакытлар узып китте. Мин әле дә карыйм. Хәзер инде икенче, өченче состав уйный башлады бу спектакльләрне. Һәрберсен карап, чагыштырып, шуннан ямь табып яшим, Аллага шөкер. Һәм шушындый бәхет, мин моны бәхет дип әйтәм. Шушындый театр чире белән чирләсеннәр иде. Бөтен милләт. Керергә чират тотсыннар иде шушы театрга. Шу артистның бер күрергә, шуны бер шуның белән бер күрешергә дип хыялланып яшәсен инде халык. Мин шундый хыялда яшим. Да, рәхмәт. Ә, менә алай да бар спектакль әнә шул Гөргөри кебек син анда 100, 150 тапкыр булгансыңдыр. Бар спектакльләр кайсын син кереп тә карамадың. Ул инде күбрәк тәрҗемә әсәрләр. Син ә, ул тәрҗемәдә дә без татарча уйныйбыз. Ул ә, сиңа кызык түгел, нәрсә белән бәйле? Татарча уйнасагыз да, синең турында сүз дә юк. Менә синең белән сөйләшкән өчен генә түгел. Гомумән мин бу театрда иң яраткан артистларның берсе син. Э, Эмиль. Мин һәр артистның үз урыны бар диде тамашада. Мин нишләптер шул тәрҗемәне яратмадым, чөнки ул анда безгә хас, татарга хас әйбер юк. Ул аны теге дуңгызны мәчет тапкыр, өч тапкыр әйләндереп, аннан бит инде хәләл ясап булмый, шулай бит? Нәкъ шулай дип хәтерлим мин, шулай күз алдына китерәм. Кирәктер, статистика өчен кирәктер, э, отчетность өчен кирәктер э, э, режиссерларга, җитәкчеләргә. Минем күңелем ул кирәкми. Миңа татарныкы булсын, киләчәге булсын, үткәне булсын, чагыштыру булсын, бүгенгесе булсын. Шуңа күрә мин чыннан да йөрмим. Алай да э, Володинны карадың бер көнне? Бары җир булмагандыр инде. Минем театрны мин бер генә көн яратмыйм. Дүшәмбе көнне. Дүшәмбе көнне театр эшләми. Мин әйтәм, нишләп эшләмисез соң, Илфир Ишадович? Бик арыйсызмы соң, мин әйтәм, куярга спектакльгез юкмы? Шушы шушы дүшәмбе көнне шул чакар авыр үткәрәм, бар җир юк. И, инде Тинчуринга барам инде, бик сирәк булса да. Э, филармония барып кайтам. Э. Ә син бүтән театрларга бик сирәк йөрисең. Бик сирәк дигән сүз дөрес тә түгелдер. Э, Тинчуриннан башка, Тинчуриннан башка менә Чыннан да башка театрга йөргән юк, бәлки дөрес тә түгелдер. Менә бит кеше бер яхшыга өйрәнгәч, ул начарга, мин начар дип әйтмим театрларны. Бүтән. Бүтән театрларга. Менә мин шушыңа өйрәнгән, мин шуннан да инде моннан да түбән тамаша кылырга исәбем юк. Ә, син димәк ни, консерватив? Бер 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 төшкән җиргә. Менә минем әйтәм мин үземнең студентларга да, эшләргә дә, менә постоянство дигән әйбер бар урыста, постоянство. Ул менә миңа көндә булсын, иртән торгач кеше кая барырга икәнен белсен. Эш, эштән эше беткәч кая барырга икәнен белсен, өйгә кайткач нишләсен белсен. Кеше, кешенең планлаштырырга тиеш кеше үз гомерен. Кайсы берсе бит инде, иртәгә теге Алла Тәгалә иртәгә бирер әле дип. Бу инде Алла Тәгалә бит инде сораганга гына бирә. Шуңа күрә кеше үзенә үзе сорау куярга тиеш, үзенә үзе э, тормышын планлаштырырга тиеш. Плансыз тормыш юк инде ул. Аннан менә ни, син хәзер әйтәсең, э, тәрҗемәдә мөхите башка инде, татар дөньясы юк тәрҗемәдә дисең, татарча сөйләшсәк тә. Э, менә сәхнәдә синеңчә күпме дәрәҗәдә мөмкин булырга менә катлаулы темалар, провокацияләү, уңайсыз сәхнәләр. Анда бу инде мөмкин булырга. Әйтик, ялан тәннәр, анда сүгенүләр, ниндидер тискәре күренешләр, алар ни дәрәҗәдә мөмкин булырга театрда? Ул хәзер теге сүгенү миңа бик таныш тема. Шуңа күрә һәр нәрсәнең ни булырга тиеш? Чиге. Һәр әйбернең чиге булырга тиеш. Ул сүгенү нинди дәрәҗәдә? Аны хәзер инде э, рус киноларында ул әйберне кулланалар. Э, теге не теге инде не извращенной форме дип әйтик инде. Э, но безгә алардан үрнәк алырга түгел. Без менә бик шәп спектакль карадым. Бер урынын ошатмадым. Шуннан соң бу, бу, бу тамашага бармадым. Ну, тамаша бик яхшы. Э, сценарный ход, анда сценография, анда эшләнгән декорация. Но бер элемент, нәрсә эшләп ул элементны? Мин әйттем, бер режиссерга бу турыда. Мин чамалыйм нинди әсәр турында. Да. Чынлап әйтсәң, әйтеп бетерсәң, бу бит мөмкин. Әйтеп бетерергә. Ну, давай ачык-ачык сөйләшкәч былай дип әйтик. Анда ир егет йөгереп чыга, әйтик инде штансыз. Менә охшамаса кисәрсез, охшамаса калырсыз. Менә күт дибез. Сәхнәдә. Аның бит исеме бар. Ул теге Шәрәф әйтмешли, күте бар сүзе юк. Алай булмый бит инде. Э, шуннан соң мин әйттем бит, мин бу спектакльне башта карамыйм, чөнки минем миңа туры килмәде. Бөтен җире әйбәт, шушы бер э, бер 7-8 10 секундлык э, ни мизансцена бөтен спектакльне бозды. Мин әйттем, ник сез канәгать түгел дип сорагач, мин әйттем режиссерга. Арт як, ул хатын-кызныкы гына матур. Ә, синең өчен, ә, хатын-кызга бит хатын-кызныкы матур түгел. И сәхнәгә чыгып, ирнең артын күрсәтү, ул болай да шәп спектакль. Менә аннан башка да бөтенләй кимичә чыгарга була. Ярты залга охшаячак, рәхәтләнеп көләчәкләр. Эш бит анда түгел. Барыбер дә бу, мин уйлыйм, тәрбия үзәге, Камал театры. Һәрвакытта әйттем, менә шушы театр яшәсә, милләт яши. Чөнки бөтен әйбер дә яхшылык моннан чыгарга тиеш. Бәлки начар да кирәктер, чөнки начары булмаса, яхшының кадере булмый, шулай бит. Менә мин бер тапкыр күрдем, мин үз фикеремне әйттем. Шуннан соң кайткач бик каты теге теге кызынып-кызынып сөйләгәнмендер инде. Шуннан соң кызым әйтә, охшамадымы дим, әйтәм, бөтен җире әйбәт. Андый спектакльнең булганы юк. Но бер җирем әйтәм, охшамады, сөйләдем инде. Икенчесендә кызым килеп карады. Әти, син дөрес әйткәнсең, ди. Мин торып чыгып китәрдәй булдым. Чөнки бар Европада хәзер инде анда бала ясыйлар чыгып шунда сәхнәдә. Алар безгә мисал түгел. Мин, мин моны түбәнчелек дип әйтмим. Э, тамаша э, Камал театрында бер тапкыр да кризис булганы юк. Тормыш начарайган саен театрга кеше күбрәк йөри башлый. Менә без нишләптер бер елны шулай дефолт булды. Э, мин чыгып киттем гастрольгә. Э, Минтимер Шәрбич, безнең беренче президентыбыз, миннән сорый. Ничек йөреп кайттың? Халык нишли ди. Монда э, бездә кризис. Мен әйтәм, Минтимер я требую продолжения кризиса, диде. Чөнки без заллар тулган, Камал театрында урын юк. Ә безнең халыкның шул гадәте бар. Ул теге тамак тук булгач, дөнья бөтен дигән сүз түгел. Аңа рухи байлык булмаса, татар, татар яши алмый. Без сәнгатьсез, гомумән, җырсыз, моңсыз яши торган халык түгел. Ә аның төп тәрбиячесе, төп бинасы Камал театры. Үзгәреш җиле проектына мөнәсәбәтеңне ишеткән бар. Ә, син бик кырыс кабул итәсең аны. Бик кырыс. Кемгәдер ошый, кемгәдер ошамый, ансы бүтән. Ә, минем соравым менә бу кырыслык турында. Ә, соңгы вакытта булды шундый проектлар, яшь җегетләр тарафыннан, анда Әлиф, Калеб, ә, анда күп очракта провокацион иҗат, хәтта мөмкин булырга мәгънәсез кайвакыт. Аларга бик каты ташландылар, жыртырдай булып. Безнең татар рухын бетерәсез, э, татар традицияләрен бетерәсез, милләткә хилафлык. Э, беренчедән, аларның гына сәнгате ул хулиганлык дип әйтергә мөмкин хәтта. Шул гына бетерә аламыни олы милләтне һәм менә менә бу хулиганлыкның, провокацияләрнең э, аның файдасы юкмы? Белмим, мин күз алдында китерә алмадым. Яшь вакытта шул шушы соңгы 10 ел эчендә гомумән, гомумән алсак, менә шушы 30 ел эчендә ни генә күрмәдек. Нинди генә э, агымнар, нинди генә үзгәрешләр. Менә шул чаклы тиз үзгәрәбез. Э, кеше э, үзенә үзе, кеше үзенә үзе куып җитә алмый. Кем, кем артыннан куганын да белмибез, кая барганын да белмибез. Менә ничектер бар бит инде кредо дигән сүз бар менә. Һәр милләтнең үзенең менә мәсәлән, Кавказ моңы. Шул барабаны, шул үзенең шул ритмы, шул ук ниләр, әйтик инде, көйләре алар үзгәртми. Алар сүзен үзгәртергә может, но анда Кавказ критериясе кала. Ә без инде бер көнне рус эстрадасына охшарга тырышабыз. Икенче көнне уже Индияне үттек инде, Индияне үттек, хәзер күчтек хәзер Востокка, хәзер инде Үзбәкстаннар торып калды. Хәзер инде какой-то белмим, шундый әйтик инде шул восточный музыка. Чөнки кул чаптырта. Кеше җырны, моңны хәзер бик тыңламый. Сүз, сүз турында сүз дә юк. Сүз турында сүз дә юк. Нинди, нинди сүз ул, нәрсә турында җырлыйлар? Чөнки ни өчен сүз, э, сүзләр э, мәгънәсезләнде җырның? Э, чөнки автор исполнитель дигән әйбер килеп чыкты. Син авторга түләмисең, сүзен үзең язасың, үзе яза, көен үзе чыгара, үзе җырлый, үзе тыңлый. Менә чөнки иркен бит. Нәрсә нәрсә теләсәң дә үтә. Үз милләтеңә каршы эшләрсәң, тагын да ныграк кул чабалар. Шушы замана. Ул элек бит худсовет бар иде. Худсоветтан мин теге Советлар Союзында булган бөтен әйберне дә чыгарып бәрергә кирәкмәс иде. Аның матур урыннары да бар иде. Теге, теге контроль, ни. Бездә хәзер контроль юк. Кем тели шул сәхнәгә менә, кем тели, нәрсә тели шуны җырлый. Менә бу бу очракта әле җырлый гына түгел, аннан соң фонограмма, 100% фонограмма. Шуңа кеше кул чаба. Нинди милләт шундый сәнгать дип әйтер идек. Бөтен әйберен дә сәнгатькә исәпләргә ярамый. Шулай бит. Бар, бар инде үзешчәннәр, бар э, профессиональ коллективлар. Менә э, Камал театры сымак, әйтик инде, өндәп, әйдәп баручылар мондый юлга басарга тиеш түгелләр. Ә, ничек урталыкны табарга? Әйтик, менә яшь кешеләр, бөтенләй бала-чага дип әйтик, алар инде глобализация дип әйтәбез, урыска, чит илгә алар карыйлар. Һәм без бөтенләй ничектер традицияләр дип музей хәлендә калу куркынычы юкмы? Һәм яшьләрдән бөтенләй аерылып калу юк. Менә э, бер э, менә шуны әйтеп китәсем килә. Минем э, кечкенә малай инде 10 яшь, Нурминский дигән җегетне тыңлый. Ютубта күргән Нурминский рэпер. Аның урысча теге ой мама мама мент на меня газует дигән җырны ишеткән бардыр. Шул хәтта аның Аллага шөкер ишеткәнем юк. Ә, тыңлап кара, бик кызык. Аның татарча да җырлый. Һәм шуннан минем әйтәсе килә, алар менә алар тарафыннан татар телен ишетеп, барыбер җыртылып калмый, киселеп калмый татар теленнән. Алар башта моны тыңлый, Аннан дәвам итә, татар теле аңа кызык һәм менә әйтик, синең малаең нәрсә тыңлый? Бу үзе бер бер проблема. Рөстәм әйтик инде, дөрес әйткән вакытта шул акцент, барыбер акцент бар. Татарча сөйләшәбез, но татарча җырламый инде. Ул күбрәк урыслаша бара. Беренче дә булмый. Беренче дә булмый, чөнки мин аның янында утыра алмыйм. Мин гомумән кеше хотя бы күңелендә татар булып кала белсен инде. Хотя бы, хотя бы күңелендә. Ул тоже зур әйбер. Үз мил менә иң начар кеше маңкорт бит инде, беләбез. Үз теленнән, үз диненнән баш тарткан кеше аннан да начар татар була алмый. Шушы маңкорт. Хәзер инде бөтен көчне җыеп шул маңкорт булмаска тырышыйк инде, маңкортлыктан котылырга тырышыйк. Менә где-то на опережение дип әйтик инде, алдан барып, шуны каршысына, шул проблеманың каршысына чыгып барырга кирәк. Каршы ничек? Бу бит хәзер инде дәүләт дәүләт моны эшли. Тел бетерү, милләтне ничектер, милләтләрне бетерү. Ниндер бер бер халык булып, бер милләт булып калырга тәкъдим ясый дәүләт. Алар алай мөмкин түгел. Мөмкин түгел. Мөмкин түгел, чөнки Россиянең байлыгы күп милләтлектә. Ул шуның белән бай. Ничек инде бар Россия, бар милләтләр. Ну, без россияннар, ба, сүз дә юк. Без бит милләтебез бар. Ничек инде минем милләтем юк дип әйтергә тиеш? Бу монысы инде бу, бу белмим, буны дөньяны бутар өчен. Гомумән бит аның бит үзегез беләсез, дөньяны буталган саен теге җиңелрәк алып барырга. Шул тарафтандыр дип уйлыйм. Белмим инде. Бер акыллы гына бер кеше әйткән. Татар теле өчен сугышырга кирәкми. Просто сөйләшергә кирәк дигән. Менә без синең белән сөйләшәбез татар телендә. Безгә нәрсә? Кем комачаулый ала, шулай бит? Өйдә сөйләш, аралашканда сөйләш. Менә ни бар, хәер, яңа проблема туды безнең милли театрларда, башкорт театрында, чуаш, мари театрларында, безнең татар театрларында да күп. Моны миңа аңлаттылар. Бу ничек дип задание белән бәйле Министерство культуры ул бу бирә план, әйтик анда, күпмедер тамашачыны тәэмин итәргә, шуның өчен спектакльләргә кеше җыярга. Һәм менә күбесе инде бу балалар өчен спектакльләргә катнаша, урысча уйныйлар. Кеше җыяр өчен. Татар театрлар, милли театрлар урысча һәм әйтергә кирәк, бу әз түгел. Бер ике генә түгел, алар бу хәзер күренеш күбәйде. Моның белән, моның белән нишләргә? Мин моны уйлыйм мәгънәсезлек дип. Бу зур мәгънәсезлек. Үз татар илеңдә кара бер урыс спектакле татарча уйнаган икән дисә, мин аңлыйм. Чөнки бу безнең туган җиребез, безнең бу историк илебез. Шушы бер, бер урыс театры татарча уйнаган икән дисә, аптырамас идем. Ну, татар спектакльләре, э, татар театрлары урысча уйный. Бу мәгънәсезлек. Менә шул әле генә әйткән сүз шул маңкортлыкның беренче этабы шушыдыр бәлки. Монда инде ничек дип әйтеләр? Менә бу соңгы ничә елларда татарны бит ничәгә бүлеп карадылар. Берничәсе шуңа ияреп тә карады. Соңгы миңа кай вакытта сорау бирәләр. Татар теле белән ничек булыр икән? Татар теле яшәр микән? Татар теле калыр микән? Удмурт, чуваш, марый исән булса, татар теле яши дип әйттем мин. Чөнки марый халкы, удмурт халкы татарча бездән матуррак сөйләшә. Ие, андый күренешләр бар. Нишләргә? Ха, шуларны сакларга инде хәзер. Татары чуваш. Чуваш, марий әле уйнарга мөмкин. Нигә? Э, урысча спектакльләрне. Но татарга э, урысча уйнау. Бәлки э, теге бер генә тапкыр очраклы рәвештә яисә ветераннарга я шунда берәнди әйтик инде аерым бер вакыйгага бәйләп ныклап торып даими рәвештә бит шул. Бу дөрес түгел. Алар планны үтәр өчен бит моны эшли. Гомумән сәнгатькә план кую мөмкин түгел. Менә Бу сәнгатькә план кую ул пожарникка план куйган сымак. Менә син шул чак ут сүндермәсәң, э, премия булмый дигән сымак. Әгәр дә пожар юк икән, ничек сүндерәсең инде? Сөенеп кенә утыр бит инде. Менә пожар юк дип сөенеп кенә утыр. Э, теге проблемалар әзрәк була, кеше кайгысы кимрәк була дип. Аңа күрә сәнгатькә план кую. Менә, например, э, мәсәлән дип әйтик инде, ни, э, звание кемгәдер звание бирер өчен кемдер ана бит инде менә акыллы кеше әйткән әйтмәгәндер дип уйлыйм инде кемдер уйлаган да шушы закон буенча бара да бара. 10 ел үтмичә званиега син нитмисең. Сиңа борылып та карамыйлар. Ярылып ята икән талант. Менә бүген, мәсәлән, җырчы Димаш. Ник көтәсең аны 10 ел? Бу бит инде дөньяда бер тавыш, 4 октавада җырлый торган кеше ул. Менә шушыны закон буенча без көтәргә тиешбез 10 ел аның картайганын. Элек әйтә торганнар менә звание сораса инде бер артист 60-тан соң карарбыз. 60-тан соң ник кирәк ул аңа? Менә мин шушы э, мәсьәләдә э, шушы мәсьәләне күтәрәсем килә. 10 ел. Кайсыдыр бер арт, бу теге әйтик инде рядовой артист була инде ул шунда килә китә, эпизодларда да катнаша, төп рольләрне уйнаганы юк. Менә ул йөрергә мөмкин массовкада катнашучы бер артист, э, 10 ел көтәргә тиеш. Аның бит ярылып яткан талантлары бар. 2 елда, 3 елда аны бөтен дөнья халкы, бөтен аның исемен беләләр, бөтен кеше. Аның исемен әйткәч, шул ат казанган дигән сүз бит инде. Исем, аның исемен белгәч, димәк, Гафу ит, ә менә гомумән звание институты ул э, Советлар Союзының калдыгы түгелме? Үләксә әйбер түгелме? Ул бит уйланып э, чыгарылган, э, миңа калса, Совет илендә теге акча күп булмаган кешене үстерер өчен аңа звание биргәннәр. Мактаулы грамота. Аның икенче ягы бар. Элек э, званиеңа карап, фатирын бирәләр бушка. Фатир алырга мөмкинчелек бар. Хәзер аның берсе дә калмады. Менә миңа калса, менә ул хәзер кирәк. Кирәк, звание. Кирәк. Ну, аны шул чак дәрәҗәсенә бетерделәр. Менә сиңа звание кирәк икән, Син бара алмыйсың, син ояласың, сине э, хөкүмәт күрми, син тамашачыдан башка сине беркем дә белми, ә тамашачы сорап барганың хакы юк. Шунда өченче, өченче абзый кушыла инде. Менә мин Шуршулович, шуңа бирегез әле. Э, тагы бер менә алай булырга тиеш түгел. Менә кем тели бирә, кемгә телиләр шуңа бирәләр. Менә бу дөрес түгел. Менә мин валлаһи дип әйтәм, андый дип әйтәм. Мин миңа 60 яшь, бер тапкыр да бер медаль, бер исем сорап бармадым. Шуны биргәч кенә белдем. Валлаһи, мин чөнки ант итәргә куркам. Э, мин бер тапкыр да сорап барган булмады. Э, үземә. Ә кеше өчен бардым, күп йөрдем. Э, аңлата идем, менә шушы кешегә кирәк, менә ни өчен аңа кирәк? Менә чөнки менә ул менә болай, менә болай дип аңлата идем. Миңа кеше өчен сорау җиңелрәк, ә үземә сораганым юк. Әлбәттә, үзеңә сорамыйсың, чөнки син һәрвакыт алда булдың. Ул сиңа кирәк тә түгел, сиңа болай да бөтенесе җиңел бирелде дип уйлыйм. Ул инде ул синең йолдызың шулай, син шулай яратылган, моңа шөкер генә итәсең. Ә менә кара, тагын мәгънәсез Лек турында бу сорау сиңа язылмаган иде безнең. Алай да мин аны сиңа да биреп карыйсым килә. Минтимер Шәрипович белән без ул хакта сөйләштек. Мин чөнки бу сорау тынычлык бирми. Ул да аптырады. Ә, син моны белергә тиеш, чөнки син ә, институтта укытасың. Акча. Акчага укый балалар. Зур акча. Менә әйтик, э, артист булыр өчен елына 170 180 мең, җырчы булырга тагын да күбрәк, 250 мең мин анда күрдем. Һәм менә э, шул акчаны булдырыр өчен э, бүгенгесе көндә татар теле белүчеләр авылда күбрәк калган балалар, әйме? Ул алар килә. Авыл халкы бай түгел, аның акчасы юк. Кырып себереп ул җыя. Шуннан бала үзенең тәэмин итәр өчен эшләргә мәҗбүр, эшли, укырга аның вакыты әз. Аның ни белеме юк, ни акчасы юк. Ни өчен дәүләткә кирәк ул акча? Студент менә ни, укыр урын, укыйсы урынга ул чаба Казан буйлап, Яндекс Еда, кем кая, кем кая ничек булдыра, акча булдыра. Шул елына 170 тән алып, анда 250 ничәләргә хәтле. Иң кыйммәтле безнеке. Әйе, бик кыйбат бит. Ә, дәүләт бит безнең бай. Ник кирәк аңа талау үз балаңны? Аңа мөмкинлек тудырмаска. Ни өчен аңа тудырмыйлар мөмкинлек? Ул әйбәт итеп укысын, ул шәхес булсын, ул белемле булсын, ул аннан шәп итеп эшләсен, иленә хезмәт итсен. Ә аны менә шундый җайсыз урынга куя. Беләсеңме, мин болай дип уйлыйм. Әгәр дә тарихка әйләнеп кайтсак, мин тарихта көчле кеше түгел, но мин үземә кирәген беләм. Элек э, Петр Первый заманда нишләгәннәр? Ул татарны кыйнамаган, ул аны җафаламаган, ул аны просто укытмаган. Шундый э, теге әйтик инде яшерен законнар булган. Укуга керә алмыйсың. Укымагач син надан, надан булгач синең гаиләң надан. Шул гына. Шуңа күрә бит инде э, аның акыллы татарлары фамилиясен алмаштырып, шулай дөньяга чыкканнар. Шушы менә мин хәл болай дип уйлыйм. Менә менә монысы шушы икенче волна. Менә ул э, доярканың баласы трактористның баласы каян килеп 250 мең елына түләп укытсын. Аңлыйм, әгәр дә ярылып яткан талант булса, менә бу татар сәнгатенең киләчәге булачак дип монда аңлап була. Аңа бит кайсы берсе э, ни моңы юк, ни төсе юк. Э, ул гомер буе яшәп үскән татар баласының нинди төстә, нинди фигура булсын инде. Ул бит просто акча әрәм итү. Мин шуңа, мин бу әйбер турында әйттем инде бер 10 ел элек. Бетәчәк. Э, түләүсез уку бетәчәк. Бетәчәк дип килдем, ул бетте. Ниһаять бетте. Мин әйтеп килдем, аңлатып килдем. Э, әле ул ниләрне э, күрсәң, ул отчетларны. Аның күбесе эшләргә тиеш по профессии. Бездә гомер буена булды химия, физика укытты, физика математика укытты. Монда кем буш вакыты бар, шуны укыттылар бит инде. Укып чык та, шул эштә генә эшлә. Бу, бу теге, ни инде, үзенә күрә бер, ни, кабала, дөрес әйбер түгел. Хөкүмәт тарафыннан талантларга юл калырга тиеш. Бюджет урыннары булырга тиеш, ләкин иң кирәкле теге ул теләгән өчен түгел, Аның милләткә мәнфәгате, мән, татар, чын татар булып үссен, татар сәнгатен үстерсен дип дигән дип уйласак инде, анда бюджет урыннары булырга тиеш. Но инде блат буенча түгел инде, талантына карап. Сине инде театрга әйләнеп кайтканда театрыбызның дусты дип беләбез. Э, ул дуслык Синең башланган бик күптән һәм дуслык бер шәхескә бәйле дип әйтергә кирәк инде Шамил Зиннурович белән. Шамил Зиннурович сине үлеп яратты, бик каты хөрмәт итте. Син дә белгәнемчә. Гаилә белән. Әйе, һәм э, әйтеп үтергә дә кирәк, Тантана э, премиясендә синең аерым Шамил Зиннурович премиясен дә булдырдың. Моның өчен аерым рәхмәт. Ә Шамил Зиннурович турында бу ничек инде хатирә була микән? Ничек дуслаштың һәм Студент вакытта ул вакытта нишләптер студентларга хәзер дә бар инде ул. Ну, э, студентларга театрга керергә мөмкинчелек бар иде. Киләсең, Марсель Сәлимҗановны күрәсең якыннан, исәнләшергә мөмкинчелек бар. Шамил Зинурович инде шунда мәрхүмкәем чабып йөри инде. Безгә шул җиденче рәттән урын эзли студентларга. Без утырып карыйбыз инде спектакльләрне. И шуңа куанып кайтып китәбез. Мәхәббәт шуннан башлангандыр инде. Аннан соң Чаллыга күчтем эшкә. Очраштык Шамил Зинурович белән бер кайсыдыр бер өйдә, бер концертта яратты. Әйдә Камал театрына куябыз концертны ди. Юк инде әйтәм, нинди Камал театрына куелган концерт булсын минем авылдан гына килгән кеше. Башта куйдык 23-не, аннан соң 16, аннан соң 20, аннан соң 35 концертка барып җиттек. 1 августтан 5 сентябрьгә чаклы җырладым берсендә. Чәч коелганчы, нервым беткәнче, иммунитет төшкәнче. И шушы традицияне, әлбәттә, мин, минем генә башым моңа җитмәс иде. Шамил Зинуровичка мин бик зур рәхмәтлем, бөтен гаиләбез белән. Аны, аны дәү әти дип үстеләр безнең балалар. Дәүкә дип йөртәләр. Шамил Зинурович дип әйтергә белми, Дунини дип йөртәләр. Дунини. Телләре юк, кечкенәләр. Без Шамил Зинурович дигәч, алар да инде Дунини дип йөртәләр Шамил Зинуровичны. Шамил Зинурович шәхес кенә түгел, ул, ул шушы театрда шушындый атмосфераны булдырыр өчен шушындый хуҗа кирәк булгандыр Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Ул хуҗа идеал. Бездә күп вакытта менә монысы бик авыр әйбер, әлбәттә. Дөрес әйбер түгел, но күңелсез әйбер, но ул бар. Бездә гомумән теге артистлар эшли торган, әйтик инде, оешмаларда шуны директорны куялар ие. Ул шул чак артистны яратмаска тиеш. Артистның дошманы шул шул, шул булырга тиеш директор. Кулда тота янәсе. Янәсе. Шуңа күрә э, бәлки менә шушы нигә җибәрү, иркенлеккә бирү э, дөрес тәдер бәлки. Бер кешедән дә син теге э, бер кеше алдына отчет бирмисең. Менә бит заман әйтәм бит, шушы кыска гына вакыт 30 ел эчендә ни генә күрмәдем мин. Ничә тапкыр акча алмашынмады. Ничек кенә сәнгать үзгәреп бетмәде. Безнең бит гомер буена җиде нотага җырлаган идек, хәзер өч нотага җырлыйбыз. Өч нота муеннан җитә безгә хәзер. Татар моңын өч нота белән күрсәтеп булмый. Мин рәхмәтле Шамдровичка, ул мине өйрәтте милләтне яратырга, театрны яратырга, алдашмаска, урлашмаска. Менә мин күп вакытта гаиләгә караганда кешеләргә күбрәк булышам. Чөнки Шамил Зиновичның тәрбиясен алганмындыр инде күрәсең. Кеше, кеше дип йөрим мин. Миңа э, бер-ике тапкыр керергә туры килде президентларыбызга. Э, әйтә торганнары, нишләп син кайчан үзең өчен керәсең соң? Ник кеше өчен йөрисең? Һәрвакытта кеше өчен. Мәйтәм, минем бөтен әйберем дә бар, тамашачым бар. Мин үзем үзем карыйм, әле артыгын бүлешә дә беләм. Шуңа күрә э, шушындый сыйфатларга өйрәткәндер дип уйлыйм мин, э, Шамил Зинурович. Мин аны хөрмәт итәм, ул минем өчен әле дә исән. 20 ничә кеше бар минем арвахлар инде списогында. Э, мин бер айны да Коръән укымыйча калдырмыйм. Шамил Зинурович списокта. Аны ул минем догадан калганы юк. Шуңа күрә инде ул безне ишетеп, күреп ятадыр. Урыны почмакта булсын. Менә шушындый кешеләр белән дөнья матур, Искәндәр. Берәү өчәү генә түгел, алар күп булсын әле. Алар меңәрләп булсын шундый кешеләр, җитәкчеләр. Чөнки бер җитәкче астында ничә мең кеше эшли. Э, каядыр бер теге халык арасында бер яхшы кеше бардыр, ул күренми. Ә җитәкченең шушындый э, мәгънәле булуы ул бер байлык. Синең Шамил Зиннуровичның синең җырларыңны җырлаган ишеткән бармы? Юк, ул миңа бер... Минем ишеткән бар, безнең анекдот кебек җыр юк. Ул бер җырыңны гел җырлый, ләкин сүзен нишләптер белми. Ул бит гомер буе син тыңлап яшәде. Ләкин нишләптер сүзен белми һәм болай гына җырлый. Әйтмә син, әйтмә син, әйтмә син! Җылап җибәрә шунда. Бу инде үзенә күрә пародия кебек. Миңа ул бер җырын тәкъдим итте. Фәтрах Әхмәдиевның э, Сары матур. Шул җырны яратадыр иде. Бер елны җырлыйм, икенче елны ул җырны җырлыйсыңмы? Юк инде, Шамил бит, бер ел җырладык бит инде. Икенче җырга давай ике елдан кабатларбыз. Бер инде театрда бер артистның хатасы булса, син Сары матурын җырла. Ул бер яратса, бер ярата. Әйе, әйе. Әйе, әйтәм, пародия кебек яңгыраган, әле дә без аны шулай яратып көлеп искә төшерәбез шул әйтмә син, әйтмә синне. Ә, син... Анда кабахатлык юк бит ул. Юк, юк. Ул илаһи. Ул бит бөтен күңелен тутырып шуны. Илаһи. Ул елыйсы килсә кеше алдында елый. Әйе. Үзенең хәлен белә торып, кеше артыннан йөреп үлеп китте бит ул. Шулай. Ярар, урыны оҗмахта булсын. Урыны оҗмахта булсын. Алар яшәмәгән гомерне безгә яшәп бетерергә насыйп булсын. Мин шулай дип әйтәм. Амин. Амин. Ә, пародия дип әйттек. Пародияләрне авыр күтәрмисең бугай, яратып кына карыйсың. Менә пародияне ясарга тиешләр кешеләр. Пародия ясарга тиеш ул иң көчле кешеләргә, шәхесләргә. Ул аның тегесе аның кеше көлдерер өчен генә эшләнгән әйберләр. Менә бит Мәхәббәт ФМны син инде 50 генә тапкыр карагансың микән? Анда сиңа зур пародия. Ләкин шул спектакльне, премьераны караган вакытта, э, кешесе синең кебек әйтеп бетермим, ләкин бер тамашачы булды залда, аңа пародия яңгырады сәхнәдән. Үпкәләде. Мин ашамаган, бу әллә нәрсә булды дип чыгып китте. Значит, әле ул чакы дәрәҗәгә үсеп җитмәгән. Значит, сез ялгышкансыз аны кертеп ул рольгә. Ә. Пародияне аңламаган кешегә аны ул сәнгатьтәге э, сәнгатьтәге зур кеше дип атарга ярамый, беренчедән. Пародия ул зур кешеләргә генә була. Шулай. Сине синең көлүеңне ишеткән бар сәхнәдән. Сәхнәдә уйнаганда, инде синең атаклы көлүеңне ишеткән бар. Ә син җылаганың бармы? Сәхнә әсәрендә. Кай вакытта качып кына җылап алабыз хатын белән. Спектакльдә була, кеше нитмәсен дип. Мәсәлән, э, мәхәббәт турында сөйләшик. Шунда шунда бер тапкыр Әби киткәндә. Әйе. Во-первых, дөрес куелган, э, аны режиссер эшләп бетергән, актерлар җиренә җиткереп уйнадылар. Андый әйберләр күп. Мин яратадыр идем э, нине, э, кстати, ул да минем списокта. Ул ханым Ахтямова. Фирдәүс апа. Фирдәүс апа белән дус идек. Ул да минем списокта, әрвахлар списогында. Әлфия апа, Илһам абый, Шамил Зиннурович, Ирек Бахманов, Фирдәүс Ахтямова, алар минем списокта, мин һәр догадан калдырмыйм. Шәфәгать, Рөстәм Закуан, менә кем белән бергә эшләгәнбез, мин аларны калдырмыйм. Ә сиңа театрда нәрсә җитми? Проблемалармы? Сәхнә әсәре дип әйтәм. Әсәрендә э, бина, буфет, анда гардероб тирәсен әйтмим. Менә сәхнәдә нәрсә җитми? Әйдә, әйдә мин башлыйм гардероб һәм буфет тирәсеннән. Анысы да җитми. Әйе. Э, мин э, мине ике проблема э, борчый. Борчый театрда. Аның берсе стоянка. Кеше машинасын калдыра да, кайчан төяп алып китәрләр икән дип, театрдан карый алмый ул. Ул чыгып керә өч тапкыр, ул театр карый алмый. Аннан соң буфет. Күп кеше буфетка басмый, басып та тормый чиратка ни өчен? Син барып теге чәең белән бутербродны алганчы, икенче звонокны бирәләр. Ә театрга соңлап калып э, керү ул дөрес түгел. Ул театрны хөрмәт итмәү була. Э, театрдагы шул буфет мәсьәләсен хәл итәр идем ничектер башкачарак. Э, белмим инде. Ул театрга бик неме икән инде ул, теге наклад неме икән инде ул, бик проблема икән инде ул теге теге фуршет формасында чәйне түләүсез итеп эшләргә белмим. Кайсы бер кеше бит чәй генә эчә. Бу. Ә? Фикер бу, бу бит. Не, без бит инде дәүләт театры. Татар чәйсез тора алмый. Татарның аның Иң зур сые чәй. Әйдә чәйгә киләбез, әйдә чәй эчәбез ди дә ул, шуннан бер беренчесен, икенчесен ашап кайтып китә. Гафу ит, ә монда андый куркыныч булмас микән? Бөтен зал сугыша-сугыша шул түләүсез чәй өчен. Юк. Алар әйберләрен без эшләп карадык. Бар өлкәннәр. Менә әбиең. Әбиләр чәйсез тора алмый. Әбиләр өчен бер бер почмакта миңа кушсалар, шул мин эшлим, валлаһи. Шушыны булдыра, дисә мин эшлим. Өлкәннәргә анда бит бер мужик килеп баса да, ул бер кулына бер коньяк ала, берсенә ике бутерброд тота, аңа иптәшенә ала. Шуннан соң бу әйберләрне алганчы, теге икенче звонок бирелә. Аны кеше чираттан кереп китә. 860 урынлык залга ул кечкенә генә 3-4 точка ул юк дигән сүз. Менә мин чиратка бер тапкыр басканым юк, чөнки беләм, мин җитешмим чиратта торып. Ә син кайда булса чиратта торган бармы? Белмим. А, беләм кая. Бәлкем президентның приемныйында. Президентның приемныйында чират торырга ярамый, анда һәр нәрсә язылган. Язылган, анда секундлап, минутлап, анда анда чират юк. Яхшы, әйбәт синең тәкъдимнәрең бит. Ә сәхнәгә килсәк? Сәхнә Эчтәлеге, спектакль, нәрсә турында син хәзер күрергә теләр? Мин күбрәк нинди әсәр күрергә? Мин күбрәк комедия э, карар идем. Комедия безнең театр комедияне яхшы уйный. Гомумән татарда менә э, башкорт театрында лирика күп. Әллә халык шундый, әллә менталитет шундый. Анда да лирик шәп тә уйныйлар лириканы. Э, Болай менә тормышың шушындый буталган, чуалган заманында теге трагедия өстенә трагедия әйткәнем булды бит. Сөйлиме, син, син ул турыда беләсең. Мине бит теге банкрот ясарга тырыштылар инде. Теге начар, ямьсез кешеләр. Мин бер кешегә поручитель булдым да, бер зур гына сумма теге кеше инде вакытында түли алмады. И банклар уйлап чыгардылар. Иң күп банкка зыян китерүче мин булып чыктым. Поручитель буларак. И шунда мине банкрот кайда игълан иттеләр. Мин ул вакытта законнарны, теге мин бит алдаша белмим, урлаша белмим. Мин кешегә ышанам. Шуннан соң кәефем юк. Инде бөтен бизнес онлайн яза, Салат Фаткытов банкрот, тегесе монсы, фәлән, фәксүн. Эй, ул дошманнарга бәйрәм. Алар да бер куанып калдылар. Э, дуслар переживает инде. Шуннан соң хатынга әйтәм, әйдә, төшеп карыйк әйдә, спектакль, әйдә, киттек театрга. Утырма, язалар бит, дөрес түгел бит. Бит ярар, язсыннар, шуның белән рәхәт күрәләр, димәк. Төш театрга, мин театрга нинди спектакль барганын карап тормыйм. Теге перевод түгелме дип кенә сорыйм да, түгел дисә, төшәм. Соңлап та килгән чакларым була, качып кына кереп утырам бер утыргыч алып. Ләйсән белән төшеп, спектакльдә белмим нәрсә икәнен. Кереп утырдык, сәхнә ачылып китте, банкрот спектакле бара. Сиңа. Миңа теге махсус атап, эй, шунда Ләйсән көлде инде миннән. Э, менә бер язса, яза бит ул. Булса була, булмаса булмый. А, менә хәзер искә төште, перевод түгелме дип әйтүем. Марсель абый исән вакытта синең көлүеңне ишеткән идем, перевод әсәрендә, үзем сәхнәдә булганда, без ул көнне Радик белән бераз дурак саткан идек сәхнәдә. Ничек дип хәер, әйтмим камерага. Эй, анда синең көлүеңне бик каты ишеттем, ул иде Эдуардо де Филиппо. Э, гаугалы гаилә. Гаугалы гаилә. Ну, мин теге әйтә алмыйм инде 100% дип. Әйе, әйе. Э, бәлки ул вакыттагы тәрҗемәләр белән хәзерге тәрҗемәләрнең э, әле Лапида Веганың бер-берен карадым әле мин. Берсендә берсендә испан испан әсәре булды бугай. Шундый тыныч Шигырь сөйләп кенә сөйләшәләр. Бездә тү... Монда, монда. Биючедер инде. Түгел. Э, Үзмән Әйсән йоклап китте. Мин төрттем инде, өйдә. Нишлисең? Нишлисең дидем инде. Ләйсән башын күтәрде дә, теге как будто йокламаган сыман итеп, болай итеп утырды да, тагын йоклый. Мин төртәм инде. Тып-тыныч, менә шушындый, шушындый обстановка диде театрда. Арттан бер мужик кычкыра. Сакиевич, борчылма, минеке дә йоклый, ди. Да килеп утырган бит инде ул да карамаса да. Шуңа күрә мин бит башта э, театр, минем өчен театр ачык булсын. Миңа Сишәмбедән башлап, якшәмбегә чаклы театр исән-сау булса, нинди дә булса театр булса, мин кереп, шуннан, шуның театрның исен иснәп, чәйне эчеп булса кайтып китәм. Миңа шул да җитә. Син артист. Син катнаштың, ким дигәндә, безнең спектакльләрнең берсендә, синең тавышың. Сөяркә спектаклендә. Ә синең үзенең үзеңнең яшерен хыялыңмы? Эх, ник мине чакырмыйлар, берәр роль уйнар идем дигән хыялың булмады? Юк, минем андый. Менә режиссер буларак, бәлки, яшьрәк вакытта тәкъдим булса, минем ике белемем дә режиссер. Мин, мин җырга бернинди нием юк, катнашым. Ну, мин театр яратам. Мин театрны Ни өчен мин театрга беренче тапкыр киләм? Шунда бер көнне артист бер төсле уйный, икенче көнне икенче төсле уйный, кәефенә карап. Ә артист ул, ә минем бер гадәт бар, начар гадәт. Мин э, менә бит инде э, төп рольне башкарган икәү. Мин икенче нине карыйм, икенче э, нине уйнаучыларны. Икенче состав. Икенче, юк, юк, не, второго плана. Икенче, ә, әйе, әйе. Икенче план. Бу нишли икән дип. Ул отвлекаться итеп китә, ул әле ярый телефоннан сөйләшми кайсы берсе. Буш вакыты бар вакытта. Ә мин икенче планда артистны карыйм икән. Ул шундый яшәргә тиеш. Ул шуның атмосфера. Менә син бит улай бер эшләмисең. Син сине дә бит күп вакытта куйдылар второй планга. Ни өчен? Мин, мин бу минем фикерем. Театрның э, әйтик инде күтәрер өчен. Анда күп кеше төп роле карамый, сине карый. Син табасың нинди дә теге Марсел әйтмешли, отсебечина, и син шуның белән и второй составта, второй планда уйный. Театрда һәр кеше башны азагына чаклы бирелеп уйнарга тиеш. Монда төп роле гына түгел, театр бит ул аны аерым бу бер гаилә. Бер тормыш. Бер тормыш, берсе алдашып, берсе вакыт өчен генә ярамый. Менә мин карадым Килееваның икенче составын. Мин теге беренче состав үпкәләмәсен. Чөнки или мин аларда уже карап уже өйрәнгән, и бәлки аларда уже җиренә җиткереп уйнамыйдыр. Чөнки ничә тапкыр уйнап була бер үк әйберне. Но мин икенче составка просто гашыйк булдым. Әле менә хәзер бара. Әйе, автор әйтә, Зөфәт Хәким әйтә. Ә миңа башка төрле әйттеләр ди. Ә син бит бөтен кешене тыңлама. Син бер кешене тыңлап фикер йөртмә, Зөлфәт. Сиңа ошадымы чынлап дим. Әйтәм, минем болай көлгәнем юк иде. Хатынга әйтәм, зря килмәдең. Мин бит аны караган беренче тапкыр дип әйтәм. Бу икенче состав. А, мин ул егетләрдән теге ә ул вот дигән әйбер бар бит театрда. Бер артист китә, икенчесе керә. Ул бик авыр нәрсә. Чөнки менә синнән соң керергә бик авыр бит инде. Э, ул ничә тапкырлар караганнар ул Гөргөр икәүләрен. Э, син Рамилдән соң кердең. Э, синнән соң икенче кешеләр керде хәзер ниләр, Ирекләр, Алмазлар керде. Анда бит инде ничәдер баскычка булса да, сезне уздырырлык итеп уйнарга кирәк. Теге спектакльне бетермәс өчен. Чөнки халык сезне кабул иткәннән соң, икенче кешене кабул итә алмый. Менә мин бу Килеевада бу икенче состав өчен шул чакта сөендем. Барыбер кирәк икән. Алмаштырып алу, ничәдер елдан әзрәк кенә бутап алу. Менә мин бик күп дусларыма әйттем, килегез, именно икенче составны карагыз әле. Аның беренчесен беләбез инде, яттан беләбез инде, 100 тапкыр караган. Шуңа күрә театрдагы үзгәрешләр белән мин сөенәм дә, көенәм дә, мин кешегә әйтмим, но үз фикеремне әйтәм мин. Режиссерга да Фәрит белән без бик әйбәт мөнәсәбәттә. Илфир белән дә бик дус яшибез, Аллага шөкер. Мин начарга әйтмим, мин көнләшеп әйтмим. Мин ничек бар шулай әйтәм. Ярый. Әгәр дә мине театрның дусты дип кабул иткәнсез икән, мин минем инде теге алдашып, сезгә ярарга тырышып йөрүнең файдасы юк. Юк. Мин театрда, менә мин шушында. Күңелем белән. Шулай дәвам итсен, бик зур рәхмәт. Моны сорамыйча булмый, онытып торам. Ул Минтимер Шәрипов белән дә ул турыда сөйләшеп алдык. Минтимер абый бит инде ул бераз интеллигентныйрак шундый. Авыл малае булса да, ниндидер ул аксөяк кебегрәк. Һәм теге аның сөйләү манерасы да ул чиста, шундый матур итеп татарча сөйләшә, фикерен йөртә. Һәм сорадык, сүгенгәнегез бармы? Менә ишеткән юк. Аның фикере булды сүгенү турында. Ә, Салават Фәтхетдинов дигәч, без Гөлназ белән дә әнә зур концертлар алып барганда, анда да шаярулар булды. Салават Фәтхетдинов сүгенү турында фикере. Минтимер Шәрипович әйтте, сүгенү көчсезлек бәйгесе ди. Синең бу хакта фикерең ничек? Юк. Э, белмим мин сүгенү. Моны моңа инде төрле яктан карап була. Менә мин эшләрбез бу менә бу фикерне әйтмәгән булса, мин икенчерәк төрле фикер әйткән булыр идем. Менә шундый кешеләр бар. Рәхим итегез, зинһар өчен ярамасмы дигән әйберне аңламый. Аңа, аңа бер тапкыр әйтсәң, атасы, анасы кем икәнен, ул шуны өчен эшли. Менә шуңа, шуңа гына күнеккән кешеләр бар. Әлбәттә, э, минем иң сөймәгән әйберем, беләсеңме нәрсә? Хатын-кыз сүгенүе. Мин аны бәреп үтерәсем килә ул хатын-кызны. Исерек хатын-кыз рульдә йөри белми торган тәрт мәгънәсез шофер хатын-кыз, ишкән хатын-кыз. Башка очракта мин хатын-кызны яратам. Шуңа күрә сүгенү инде ул миңа әйтелә, ник сүгенәсең? Мин бит тартмыйм. Мин тәмәке тартмыйм, гомеремдә бер мин анда нәрсә икәнен дә белмим. Мәйтәм шуның Һавагызны пычрат. Мәйтәм шуның хисабына, шуның хисаб. Бүтән бүтән нәрсә. Шуңа бит менә әйтергә кирәк, кемгәдер килешә. Сиңа дөрестән дә ул килешә. Ә, Рауль Шәрәфиевка килешә. Ул беләбез, ул ул сәнгатьнең мастеры, дип әйтик. Ә, килешә. Менә аның бер ягы бар, Салават Закиевич. Синнән бик күп кеше үрнәк ала. Үрнәк кенә түгел, ул менә үзе дә аңламаска, аңламастай тормышта сиңа пародия булып йөри. Ул синең кебек җырларга тырыша, синең кебек киенә, синең кебек җөри. Андыйлар әз түгел, җырчылардан бик күп. Синең кебек сүгенеп маташа. Ә менә инде анда бу гафу ит бәдрәф белән бер тиң. Ә синдә бармы менә ул ничек дип әйтим, татарча ничек әйтергә, ответственность. Менә җаваплылык. Җаваплылык сиңа менә карыйлар. Син менә шул җаваплылыкны аңлыйсың, менә синнән үрнәк алалар. Сине шул хәтле хөрмәт итәләр. Син менә ниндидер эталон кебек булып торасың. Юк, беренчедән кешене кабатларга ярамый. Һәр кеше үзен үз, үз, үзе булып калырга тиеш. Ул Менә Илһамны күпме генә тырышсалар да кабатларга, аны кабатлап булмый. Ул Ходай Тәгалә тарафыннан безнең милләткә бүләк. Ул Илһам әле дә исән, ул мәңге үлмәячәк, чөнки андый җырчы э, тумаячак, булмаячак. Без әле э, менә җыры әле дә яши, димәк, Илһам яши дигән сүз. Э, кешене кабатларга ярамый. Ярат, менә бит мин Илһам абыйны, Әлфия апаны гомер буе яраттым. Алардан да көчле кеше юк безнең шәхесләребез. Мин үз чорым өчен җавап бирәм. Башка кешеләр инде менә безнең заманда менә бу бар, бу бар дип әйтергә мөмкин. Ә мин үз чорым өчен җавап бирәм. Шуңа күрә э, кеше үзен үзе ясасын. Үзен үзе. Әти-әни тудырган, Ходай Тәгалә җан биргән, Теге җан биргәнгә җүн бир, бир, э, биргән дип әйтәләр бит инде. Ә, ничек нинди җүнле булып яши ул, кеше үзен үзе ясарга тиеш. Җәмгыять ул теге әллә нинди үзгәреш белән теге үзгәреп үзгәреп алабыз инде, әлбәттә, барыбыз да. Менә мин башта кайчандыр, эх, мәйтәм, мәктәпне бетереп, эшкә укырга кергәй ул. Мәктәп бетте. Мәйтәм, өйләнгәч икенче тормыш буладыр инде ул. Өйләндем. Эх, мәйтәм, бала тугач болай була микән? Бала туды. Мәйтәм, балаларны мәктәпкә укытып чыгарып, әйтсәк, әһә, укып беттеләр. Өченчесе, эх, онык туса иде ул. Онык туды. Хә, берәү түгел, өчәү. Менә Һәр баскычның, һәр чорның үз рәхәтлеге, үз михнәте. Ә шушыны һәрберсен кеше күрергә тиеш. Егет, егет булдык, малай булдык, егет булдык, ир булдык, әти булдык, бабай булдык. Э, менә шушы баскычларның, Ходай Тәгалә ничә баскыч язган, мөмкин кадәр күпме югарырак. Ә югарыга менгән саен төшүе авыррак бит. Или сразу сикереп карарга өченче баскычтан ук. Интекмәскә. Аңа күрә менә безнең баскыч инде менә дә менә менә дә менә аның озагы кайчан да булса була була бит инде. Ләкин э, шул мөмкин кадәр менәргә дә шул дәрәҗәдә калырга. И э, менә һәр кеше үзенеке. Синеке минеке була алмый, минеке синеке була алмый. Шуңа э, булганына шөкер итеп, буласына өмет итеп яши белсәк, менә шушы тормыш инде.